Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Валиуллова Суфия Камил кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Кирюшкина авылыннан сеңлесе Хашия Камилевна, тормыш иптәше Камил Махмутович, Радищевадан улы Рифат, тормыш иптәше Әлфия, Мәскәүдән кызы Илмира, тормыш иптәше Хасан, балалары Умар котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Яңа Терешка авылында 60 ел элек дөньяга аваз салды. Мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәрендә үз һөнәрен үзләштерде. Гомер юлында үзенең тормыш иптәше, җизнәбез Әнәс абыйны очратып матур гаиләләрен кырдылар һәм татулыкта 2 кыз балаларын, Эльвира белән Эльзаны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде татлы оныкларына сөекле әби һәм бабай булып та яшәп киләләр. Сөекле апам, синең 60 яшьлек юбилейыңны каршылау бәхетенә дә ирештем. Мең көлле шөкер. Сиңа чын күңелдән бәхет телисебез килә. Син анарга лайык, җаның тынып, шатлык таты. Бар җирдә дә сиңа уңышлар юлдаш булсын. Бер кайчан бер авырама. Гел безнең хәлләрне белеп, сөендереп гомер ит. Апама да 60 тулды. Ничек соң картаймаска? Җитте гомер азагы дип борылып уйламаска. Бала онык кайгылары күрергә ул язмасын. Алдагы гомер юлыңа хәвеф-хәтәр калмасын. Бездән дә бәхетлерәк кешеләр бу дөньяда юктыр дибез, без дип дәвам итә хатны Хашия апа. Апа сиңел бергә үсеп, гомер барышында нык терәк булып яшибез без бу дөньяда. Әти-әниемә безне шулай бер-беребезгә бүләк иткәннәре өчен олы рәхмәт әйтәбез. Суфия апабыз бик матур холыклы хатын-кыз. Ул бик тырыш. Гаиләсендә кадерле хатын да, газиз әни дә, сөекле әби дә булып тора. Без анарга чын күңелдән бәхет телисебез килә. Гел уңышлар гына аларны юлларында көтсен. Һәр вакыт күк йөзләре аяз булсын, яннарында дошманнары йөрмәсен. Бер туган апа сеңелем, җитте синең бәйрәмнәр. Шушы көндә бүләк итәм олы теләк бәйләмнәр. Беренчедән, рәхмәт сезгә, гел янымда булганга. Бер кайчан гаеп эзләми гел безне аңлаганга. Безнең өчен син иң якын, иң хөрмәтле кешедер. Белмим, бу дөньяда икән туганнарсыз нишлидер. Шөкер Раббым, син бар бездә, туя алмыйм шатланып. Бүген менә бәйрәмеңдә йөрибез канатланып. Котлы булсын, матур булсын синең юбилей көнең. Бездән бүләккә матур җыр кабул иткән мизгелең. Кадерле Суфия Камиловна, бер туган сеңлегез гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр сезгә дип юллыйбыз.
серләшләр, апа сеңел. Тормыш юлын бергә кичкән җан сердәшләр, апа